Кайнар сәлем барыгызга да. Һәр җырчының тормышында иң беренче башкарган җыры була. Әлеге җырларны һәрберебез хәтерли. Әлбәттә ки, алар бик күпләрнең хыялларына ирешүгә зур этәргеч булгандыр. Яшьлек тавышы хит парадында әлеге теманы күтәреп тапшыруыбызны башлыйбыз. Сезнең каршыгызда мин, Илиза Гайсина. Хәерле сәгатьтә. Узак кына тапшыруыбызда алдынгы урыннарда булганнан соң Аида Ибракова һәм Рифат Зарипов бүгенге хит-парадтан төшеп калалар. Алга таба яңа хитлар көтәбез сездән. Уңышлар! Йөргән чакта җитәкләшеп, якын инде безгә бәхет. Барып кына җитеп булмады. Тыелса да якын булып, җиңел генә булмый узып. Тантаналы рәвештә каршы алыгыз. Бездә премьера. Барлык игътибарны экраннарга юнәлтеп, яңа җырны карап китик әле. Шиксезлеккә мин килермен иркәм, мин соңламам. Ерактагы җылы кояшым син, шикәтләрнең сүзен тыңламам. Җаннар арасында җепселәрне бер нәрсә дә өзә алмышу. Бергә салган сөю күперләре югалмыйдай сез калмаю. Шиксезлек безне үзәләгәчә, киртә булмый безгә һич нәрсә. Зур өметләр баглап яшик әле, кавышырбыз Аллаһ теләсә. Җаннар арасында җепселәрне бер нәрсә дә өзә алмышу. Бергә салган сөю күперләре югалмыйдай сез калмаю. Чакыр мине иксез шиксезлеккә, җаннарыма минем дәва кирәк. Безнең кебек күктә кавышканнар, гашыйк җаннар әле җирдә сирәк. Җаннар арасында җепселәрне бер нәрсә дә өзә алмышу. Бергә салган сөю күперләре югалмыйдай сез калмаю. Җаннар арасында җепселәрне бер нәрсә дә өзә алмышу. Бергә салган сөю күперләре югалмыйдай сез калмаю. Бергә салган сөю күперләре югалмыйдай сез калмаю. Илина Нишованың беренче җыры бик җылы хатирәләр белән бәйле икән. Ул җырның исеме Дәү әниемә дип атала, дип елмайды безгә Илина. Шундый матур һәм мәгънәле җыр белән иҗат юлыңны башлагач, уңышы да озак көттермәс. Ә хәзер Илинаның чыгышын карар вакыт җитте. Игътибар экраннарга. Сөюді жүмбірленген шағақларымда, теңсінмәдің гүл бақшамны ұрап бұзды. Оңламады
atışım sen bulmadın. Göz yolların alırlığın gülükensin deyip saklanmada aklanmada sen sağladın. Gözler jitse sulahatta imzatlı güller, üz taşların aşağı yazın sırlıları. Yazda demi kızda demi şahu şeşekte mehabbetinin parlı parlı birileri. Kırpıdımdan bazı ışıklar tamam şokta. Übüp übüp yuvatışım sen bulmadın. Göz yolların alırlığın gülükensin deyip saklanmada aklanmada sen sanladın. Göz yolların alırlığın gülükensin deyip saklanmada aklanmada sen sanladın. Алдагы позицияда шоу-дуэт Джус. Кызларның берсе Айгөл Зәйнуллинаның бала чакта иң беренчеләрдән булып башкарган җыры Әкият дип атала. Әлеге җырны минем апам язды. Сәхнәдә җырлаганда минем белән мода театры чыгыш ясаган иде, дип уртаклашты ул. Ә менә Иркә Гыйнем Хәмәтова 3 яшендә яз килә дип җырлый башлаган икән. Хатирәләрне яңарттык, ә хәзер аларның чыгышларына күчсәк тә була.
Рифат Хуснияров һәм Джамаль хит парадыбызны алга таба дәвам итәләр. Джамаль бик күп җырларны гитарага башкара. Ә менә Рифатның беренче җыры авылдагы концертларда бик уңышлы гына популярлык җыйган. Зөфәр Хәйретдинов репертуарыннан "Пар алма" дигән җырны бар халык яратып тыңлый иде ди ул безгә. Безнең чыгышыгызны да шулай ук күпләр зарыгып көтеп ала. Бергәләп карап китик әле. Мәне тагын көзләр җитте, мәне тагын яфрак коела, салкын көзнең сары төсе, сагыш сала күнәр боега. Кайдан сине эзлим икән, кошлар белән китим икән, инәремдә талма җилкән, юлларымда сары ширәм, юлларымда сары ширәм. Килсин, килесин, үзең кил, яратам шуны бер. Килсин, килсин, үзең кил, әле дә сан түгел. Килсин, килесин, үзең кил, яратам шуны бер. Килсин, килсин, үзең кил, әле дә сан түгел. Көзгә тойгы салкын җилдән, өшегәндер әле баягы. Син яшәгәч яшим интән, күңел белән сиңа сыянам. Тәрәзәдән карыйм кышка, көҗәйемне тагын кышка. Өметемне юкка баглыйм, быелгы көз үтәр бушка. Килсин, килсин, үзең кил, яратам шуны бер. Килсин, килсин, үзең кил, әле дә сан түгел. Килсин, килсин, үзең кил, яратам шуны бер. Килсин, килсин, үзең кил, әле дә сан түгел. Килсин,
Хөрмәтле дуслар, безнең социаль челтәрләргә кушылыгыз. Сезнең өчен Telegram, ВКонтакте, рәсми сайт. Кер, кушыл, эстрадабызның яңалыкларын беренчеләрдән булып белеп тор. Мәтрүшкәле шәйләр эшеп саулыкны саклыйк әле. Яшигәле шундый итеп яламаек һәрбер көнгә. Якты уйларак теләкләр теләп торыр һәр көнгә. Яшигәле шундый итеп яламаек һәрбер көнгә. Якты уйларак теләкләр теләп торыр һәр көнгә. ТМТV телеканалы үзенең мөмкинчелекләрен көннән-көн киңәйтә бара. Әгәр дә сез тапшыруыбызны карамыйча калсагыз, ТМТV телеканалының рәсми сайтына кереп, үзегезгә уңайлы вакытта кереп карый аласыз. Nasip yarın dipsiden yarattım. Barısin diye bəğrim can attım. Ник şulay buldu, yollar ayrıldı. Barkışlar idik, kanat ayrıldı. Kişədə sinsiz, bugündə sinsiz, silada belki ağırdır minsiz. Tünlərini yanam, yalnızım qalam, izlib sağınıb, qanda uyanam. Kişədə sinsiz, bugündə sinsiz, silada belki ağırdır minsiz. Tünlərini yanam, yalnızım qalam, izlib sağınıb, qanda uyanam. Nikreşmedik məhəbbət işin, Жеңілгенне сынадық сүйінің кішін. Шын болмағанмы әлі ярату, не керек болды жанны елату. Кешәдә синсіз, бүгінде синсіз, сиңа да бәлки ауырдыр минсіз.
Бүгінде сенсіз, симада бәлки ауырдыр менсіз. Түнлерін янам, ялгызым қалам, ізліп сағынып таңда уянам. Әлде сыны түгел мин күтәм, яраттың мине анысын беләм. Үзілмей қалған өмітлер жерлері күтә хаман сенің келуіне. Кешәдә сенсіз, бүгінде сенсіз, сиңада бәлки ауырдыр менсіз. Түнләрін янам, ялгызым қалам, ізліп сағынып таңда уянам. Кешәдә сенсіз, бүгінде сенсіз, сиңада бәлки ауырдыр менсіз. Түнләрін янам, ялгызым қалам, ізліп сағынып таңда уянам. Түнләрін янам, ялгызым қалам, ізліп сағынып таңда уянам. Ізліп сағынып таңда уянам. Җәйге кояш безгә елмайган кебек, тапшыруыбызда да җылылык нурлары сизелә башлады. Бу юкка гына түгел, чөнки чиратта җырчы Кояш. Беренче җырымны әлбәттә хәтерлим. Аның исеме Адым дип атала иде. Бик яратып башкара идем дип уртаклашты безнең белән җырчы. Кайнар ташкын булып синең якка, мин бәреләм шул каршы ярларга. Синең генә назлы кочагыңда теләр идем янарга. Сине генә көткән йөрәгемнән синең белән килә шул янасы. Ике ташкын булып, икәү бергә агасылар килә шул агасы. Кайнар ташкын булып мин бәрелсәм, кулларыңны син бер үк пешермә. Бигрәк кайнар минем мәхәббәт дип, җиргә генә төшермә. Сине генә көткән йөрәгемнән синең белән килә шул янасы. Ике ташкын булып, икәү бергә агасылар килә шул агасы. Сине генә көткән йөрәгемнән синең белән килә шул янасы. Ике ташкын булып, икәү бергә агасылар килә шул агасы. Сине генә көткән йөрәгемнән синең белән килә шул янасы. Ике ташкын булып, икәү бергә агасылар килә шул агасы. Сине генә көткән йөрәгемнән синең белән килә шул янасы. Ике ташкын булып, икәү бергә агасылар килә шул агасы. ТМТV премиясын тапшыру тантанасына санаулы көннәр калып бара.
Әгәр дә сез Башкортстаннан икән, димәк сезнең өчен бу зур мөмкинчелек. 15 июнь Башкортстан дәүләт концертлар залында TMTV сыннарын тапшыру тантанасы узачак. Барыгызны да көтеп калабыз. Күзләремдә минем нурлар китә, сыман нурсыз кала кебек, җырларымда сүзләр. Ай сөекле, синең хисең минем өчен әле һаман зәңгәр томан. Синең хисең зәңгәр томан. Синең хисең Bilgisizlik tizrek aşıl, tizrek aşıl, tizrek üskär. Ayskin bu tizrek yaktarır, gitsin yüreğimden şıngıları. Yurt'a gitsin bir şularım, yurt'a gitsin. Алия Бадретдинова бала чактан бирле җырлар иҗат итә икән. Иң беренче җырымны 10 яшемдә яздым. Мин үзем әтисез үскәнгә күрә, әтиләре белән йөргән балаларга карап соклана идем. Шуңа күрә беренче җырым да әтиемә багышланган, дип сөйләде безгә Алия. Әфәрин, Алия, сиңа уңышлар теләп, сүзне үзеңә тапшырабыз. Яратырга сиңа тиңнәр булмаганны хыял димен, ләкин телим син хыял минем җаным, ә мин сиңа кем, синең шәүләңдә барсы үткәнме, син беренче. Син бердән бер инде югал
her taraftan izledim. Tik seni izledi gözlerim, sen gittin yo'qolding, men sensiz qoldim. Belama jetar O'zgartding meni dunyomni, men borliqqa ketirdim bo'yimni. Lakin bilasim kelar, o'ynading ekan nega, aytchi kimsan men sening qo'laga bir kerakmagan. Sen birinchi, sen birdan bir, endi yo'qolding deb bilmadim. O'ylanib her tarafdan izledim. Tik seni izledi ko'zlarim, sen ketding yo'qolding, men sensiz qoldim. Bilama jetar Sen birinchi, sen birdan bir, endi yo'qolding deb bilmadim. O'ylanib her tarafdan izledi ko'zlarim, yo'qolding, men sensiz qoldim. Baylama jetar Birinchi o'rinda kim ekan? Bir necha mezgildan bilirbiz. Әлегә butun rezidentlарыбызны барлап алыйк. Canlar arasında cipsilerle bir nesnede ize almışım. Birge salgası yok köprüleri, yılgalıyda siz kalmayın. Kirpigimden bozulu ışıklar dongan şokta, öpüp
Гөлназ Кашапова беренчеләрдән булып җырлаган һәр җырын хәтерли икән. Эх, дускаем, кил әле, мин сине яратам. Олы юлның тузаны ише җырлар белән барлык тамашачыны да таң калдырырга өлгергән. Безнең хит-парадта да үз урынын тапты ул. Гөлназның чыгышын бергәләп күреп узыйк. Таң җилләре кебек сөеп назлап, үстердең син безне әнекәбез. Мәңге сүнмәс җылы назларыңа, барыбыз да рәхмәт әйтәбез. Яшәле җирдә безнең шатлыкларга сөенеп, таң җилләре сиңа алып килгән, бәхет шатлыкларга төренеп. Җылы караш безнең өчен, сүнмәс йолдыз барыр юлларда. Ходаем, менә сиңа гомер сорыйм, җитсен диеп озак елларга. Шатлыкларга сөенеп, таң җилләре сиңа алып килгән, бәхет шатлыкларга төренеп. Улың белән баштан сыйпап алсаң, тормыш авырлыгы югала. Синең мәхәббәтне тоеп яшәү, олы бәхет шушы дөньяда. Шатлыкларга
Абсолют хитны ачыкладык. Җырчыларыбызның беренче җырлары турында белдек. Шулай булгач, тапшыруыбызга нокта куйсак та буладыр. Сезнең белән мин, Илүзә Гайсина булдым. Киләсе очрашуларга кадәр.